Аңа исемне дә 90-нчы елларның данлыклы көрәшчесе Татарстанның атказанган спорт остасы Раббани Гайфуллин хөрмәтенә багышлап кушалар. Раббани Нургалиев. Исем язмышны яза дип әйтүләре юкка түгел. Раббани Ришат улы Нургалиев 2000 елның 23 гыйнварында Актаныш районы Яңа Әлем авылында туган. Казан архитектура һәм төзелеш университетында 3нче курста белем ала. 60 килограмм авырлыкта көрәшә. Яшьләр арасында 2 тапкыр Татарстан һәм Россия чемпионы. Зурлар арасында берешәр тапкыр Татарстан дөнья чемпионы, 2 мәртәбә Россия чемпионы. 1 тапкыр Муса Җәлил исемендәге турнир җиңүчесе. Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирының 2 тапкыр чемпионы. Россиянең спорт стасы. Жеңілулер сізгіне жеңілулер болмайын, ол тегел жеңіп кіна тұрсаң, уже теге мәзәге бітәді деп айтайын, сіздің мақсаттарда болмай. Жеңілулер көп болдайын ол. Мына мен 2018 жылына первенство Татарстанында тұрдым. Әзірлендім, веслар қудым, шықты күрәшерге. Күрәшә ұлы атам, мен атам, шулай 9-ға жетіп барып жетті біздің шот. Соңғы кисәту болдым, соң 9-ға жетіп, 3-ші актив действие білән мен кисәтуләкті де, мен жеңілдім енді. Әлі ұтасы жеңесі бәйгілерін алда, мақсатым атқазанған спорт ұстасы деген исем алу дей Раббани. Үрнәк бар, Татарстанның атқазанған спорт ұстасы дүния чемпионы обыйсы Руслан олған үрлеріне яулысы келе аның. Ғымымен обыйсы Рүстемді спорт ұстасы әтилері Ришат Нургалиев күрәш бойынша Татарстанның атқазанған тренері. Мен тоғыға уже бүтін сәтилер, абылар күрәшерләр еден. Мен тұңыштан уже мәндәр тұтып күрәші берейден, алай тегенше ерсен кіріп кеткен сұрау еуін, уже аларын көріп, фотоларын, видеоларын көріп, уже шул мәндәр білән пасилдә күрәші башланы тұңыштан есен алай. Актаныш районында күрәшкә игътибар зур булды. Елына яшьләр арасында 5-6 ярыш узайды. Һәр берсенә минем авырлыкта 15-20 егет килә. Шулай итеп кичкенәдән көндәшләр белән эшләргә өйрәнү мөмкинлеге зур булды ди сәхифә героебыз. Авырлыгы 60 килограмм булу бүген дә үзен гел контрольдә тотуны таләп итә. Вес 60 килограмм ул теге яңадан соперниклар китереп чыгарып тора инде теге уйламаган җирдән яшьләр үсә бара, нинди веска теге зур веска китмиләр бит, шул теге килеп чыкканнары яшь вестан китә инде бөтенесе дә. Теге опытный әйбәт көрәшчеләр ала теге зур веста инде. Менә яшьләр киреп баралар, теге миңа сразу соперниклар килеп тора дигәндәй. Тренировкалар атнасына 5 көн дүшәмбе, чәршәмбе, җомга көннәрендә Марат Әхмәдиев та, сишәмбе һәм пәнҗешәмбе Җәүдәт Хөсәенов та шөгыльләнә. Икесе дә Татарстанның атказанган тренерлары. Бер тренер бер минусларны күрә дигәндә, икенче тренер икенче минусларга эшләтә. Үземә җайларак теге. Үземнең минусларны бетергә дигәндәй. Алар һәрберсе үзенең мнениесен әйтә инде. Тәҗрибә тыңлыйсың, аларны аңлыйсың, нәрсә теләгәннәрен. Берсе бер әйбергә өстенлек бирә, икенчесе җитмәгән әйбергә икенче әйбергә өстенлек бирә дигән тренировкаларда. Ул наоборот бермә-бер көч бирә инде. Бүләкләренә килгәндә медальләре саны 100-гә якын, тәкәләре 22. Ләкин минем өчен иң мөһиме мәйданда чыгып матур көрәш күрсәтү ди Раббани. Көчне иң беренче Аллаһтан сорый, дугаларын укый. Үзе дә сәләтле. Көрәш тормыш, көрәш сәламәтлек, көрәш яклаучы, көрәш горурлык. Раббани шулай ди. Көрәшегез.